сүзендә татарчага тәрҗемә итеп, телне шуарлап кына бетерәбез кебек миңа. Менә әлеге дә баягы шул тыгым дигән сүзне әйтәм инде мин. Ул гомергә бөки иде инде улаймы пробкалар. Хәзер никтер шуны бөтен җирдә диярлек инде тыгым дип әйтә башладылар. Тыгым? Әйе. Әйе. Мине төзәтүчеләр дә бар. Бөке дигәч. Гомергә бөке булды бит. Бу шешә бөкесеме? Юлдагы бөкене тыгым дип күп вакытта Юл торгынлыгы дип ишеткән бар, тыгым дип ишеткән юк иде әле. Тыгым дигәнендә ишеткән булды. Менә инде бер сүзгә өч төрле вариант дип әйтүем инде, әйме? Бер караганда татар теле 3 тапкырга артты кебек теге бер сүздән ишәү ясалгач, ләкин аңа карап бит аның сыйфаты яхшырмый. Шул ягы бар. Шуңа чит телдән кергән ул помидор кебек сүзләр бар икән, вагон кебек сүзләр бар икән, аны инде теге тимер юл арбасы, тимер юл әрҗәсе дип тә тәрҗемә итәргә мөмкин инде, әйме? Бик тырышсаң. Ләкин мин андай берләрне кирәк санамыйм. Ул бар читтән кергән икән, бездән чыккан сүз түгел икән булсын. Яхшы. Менә минем тагын күңелемне тырный торган менә шушы ук өлкәдә, шушы темада дип әйтик инде, әйме? Без менә инде бер ике көн сөйләштек татар шрифт урнаштыру буенча телефоннарда, һәм шулай ук мессенджер телефоннарда язышканда, менә синдә шул ук мисал бүген мәсәлән, әйме, яхшы, ярар дигән сүзне ок дип кенә җибәрәбез. Җайлы бит, әйме? Нигә соң аны ярар дип язуда бит авыр түгел, яхшы дип. Мин мәсәлән ул октан баш тарттым хәзер. Окейдан. Яхшы, ярар, килештек дип язып җибәрәм. Менә моңа нәрсә дисең? Бу да шул ук синең әлегә әйткән фикерең белән җавап бирәсеңме? Юк, бу очракта әлбәттә аның окейга караганда иртәрәк чыккан варианты әлбәттә яхшы, ярар дигән, ул безнең телгә хас әйбер бит инде. Ул яктан әйе. Менә анысы белән килешәм, чөнки мин күп очракта ок дип язам, яки да дип язам, ләкин аның дасы русча да түгел. Ул безнең мишәр татарлары да. Айса син а хәрефен зур хәреф белән куй. Шуннан кирип калды менә диалект дигәннән, шул якларда йөргәннән кирип калды. Да дигән әйбер менә һәм минем сөйләмдә бар ул. Чөнки фольклор коллективларына тукталабыз, килеп керүгә үк алдан ук сорашып куябыз, бармы сезнең үзегезнең якка хас кына бию хәрәкәтләре дип. Мәсәлән, Чувашиядә яшәүче татарларда Урмайда, Урмайды белмәгән кеше юктыр. Анда бар алтын басучылар, алты басучылар бию дигәндә бик матур яулык белән битләрен каплап бии торган бию, бик шулай менә теге тыпырдап кына бии торган. Аны да яздырып алдык без. Булай инде башка якларга барган вакытта да менә шул үзенчәлекләрен сораштырып торабыз. Һәм менә шаккаттырганы шул, без татарча матур итеп сөйләшә белмибез, без татарча сөйләшмибез инде дип әйтәләр. Менә шул диалектларына күрә инде. Аларга кайчандыр кемнәрдер әйткәндер инде күрәсең, артык үзләрен бик әдәби кеше дип санаучылар. Ачуым килмәгәе. Шуңа инде без аларны юмалап, үсендереп, Рөстәм әйтмешләй, күңелләрен үсендереп, сезнең бөтен нигез, тормышыгыз, тарихыгызны күрсәтә торган сөйләмегез бар. Ул сезнең үзенчәлек, ни өчен әле сез үзегезчә итеп сөйләшмәскә тиеш дип, аларны менә шул үзләренчә сөйләтергә тырышабыз бит. Син менә белгеч буларак әйтә аласыңмы, ни өчен менә шул тел аермасы бар ул, диалектлар менә кайдан барлыкка килгән ул һәм гомумән нәрсә белән бәйле ул? Килеп чыгышларыннан да бәйле, чөнки татар милләте ул күп тамырлы дип әйтим мен инде, бик катлаулы аның килеп чыгышы. Этногенеза дип әйтик инде. Безнең халыкның һәм төрле төбәктән күченеп утырган кешеләр, алар ничектер менә шул элеккедән гасырлар буена килгән сөйләмнәрен саклап калалар. Әйтик, Әтнә районында бар берничә авыл, аларның сөйләмнәрендә, мәсәлән, мин чәчәк, чәй дип сөйләшсәм, алар чәчәк дип, менә ч хәрефен катырак итеп әйтүчеләр дә бар. Аларның әйтәләр инде ул авылларның килеп чыгышы, алар Нугай Ордасы якларыннан күченеп килгәннәр һәм алар яугирләр булганнар, ханлыкның чикләрен саклап торганнар дип әйтәләр. Теге кан анализларын алып ук тикшереп караган әйбер түгел, ләкин бар, ул саклана. Төбәкләренә карап. Синең кебек синга, минга дип сөйләшүчеләр кайсы ырудан икән? Безнең ДНК анализын эшләтеп караганнар иде. Ул күпме дәрәҗәдә түгелдер, ләкин Әтнә районында 2 авыл бар. Берсе менә безнең авыл, берсе Кышлау авылы, икенчесенең исемен оныттым, үз уятыма каршы. 2 авылда гына шундый ДНК маркеры күренә һәм ул моннан 1000 ел тирәсе элек менә шул Дунай якларыннан, Азов якларыннан күчеп килгән болгар кабиләләренең дәвамчылары дигән шундый фикер тудырды, ләкин аны төгәл әйтү өчен һәм теге тулысынча исбатлау өчен әле бик күп авылларны тикшереп, аның инде русча әйткәндә выборкасы булырга тиеш. Чагыштырып карау мөмкинлеге булырга тиеш. Әле бер-ике авыл белән генә билгеләнеп торган түгел. Әтнә сөйләме бар инде, дөрестән дә әдәби татар теле дип әйтсәк тә, менә ул сенга менгалар, алар ышкына инде. Аны мин камера кабынуга яки микрофон кабынуга ничектә әдәби телгә күчерергә тырышам, чөнки телевидение хезмәткәре булгач, ул безгә тиеш әйбер. 20 еллар турында, 20 еллар турында әйтәбез икән, сөрелүләр, читкә җибәрүләр,
Алар бик күп булган. Гомумән күп халыкның зыялылары шулай юк ителгән. Кызганычка каршы, татарны татар бетерү дигән әйбер бар инде, бер-беренне күрә белмәү, бер-беренне танымау. Анысы кай вакытта гына сизелгәли үзе. Ваемсызлык дип әйтер идем мин аны, бер-береңгә нәфрәт түгел, ничектер менә яшибез бит әле, бар бит әле ул дип. Ни өчен шулай икән ул? Ул күбрәк хас, дөресен генә әйткәндә, чит төбәктә яшәүче татарларга түгел, Татарстанда яшәүче татарларга. Чөнки без татар мөхитен күбрәк күрәбез, без аны күбрәк ишетәбез, күбрәк аралашабыз һәм сусамыйбыз һәм безгә барысы да тәртиптә һәм барысы да гомергә шулай барачак кебек тоела, миңа калса. Һәм ул шундый бер төрле уяулыкны югалту кебектер. Бу турыда уйланыбрак йөрергә кирәк дип саныйм, чөнки чит төбәкләргә чыккан саен андагы пассионар шәхесләрне күреп, аларга сокланып кайтасың инде, чөнки алар безгә караганда активрак. Юк, бу күренешне нәкъ милләт үзенчәлеге дип атап булмый бит инде. Бу шәхсән, менә шул син ваемсызлык дип әйттең бит, бу шәхсән кемнеңдер ваемсызлыгы. Милләт үзенчәлеге түгел, татарга гомумән ваемсызлык дигән әйбер ул хас сыйфат түгел. Әгәр дә ул күренә башлаган икән, димәк инде бу ниндидер кайсыдыр бер өлешебез сәламәт түгел икәнлеген күрсәтә. Менә бу сәламәт булмаган өлештән ничек котылып була микән соң? Бер ысул бар микән? Бераз күбрәк мәгълүмат алырга кирәк, дөньяга күзне ачыбрак карарга кирәк. Без татарлар, телебез татар теле дигән сүзләр ул әлбәттә бик матур сүзләр. Ләкин без татар дигән белән генә безнең тарих бик зур тарих, 1000 еллык тарих дип кенә күкрәк кагып йөрү ул бердә дөрес әйбер түгел, чөнки син үткән кешеләр үзенең бабаларын эшләгән белән горурланасың, үзеңне эшләгән горурланырлык, синнән соң килгән буыннар горурланырлык эшендә булырга тиеш. Шуңа күрә ул әтинең сүзен мин гел кабатлап киләм. Дөрестән дә шат итеп эшләргә кирәк һәм бай булырга кирәк, иң мөһиме. Чөнки аны без эшләмәсәк, үзебез тотып эшләмәсәк, беркем дә эшли алмаячак.